أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في الكتاب الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور البدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد Барча мәхлукатларны юктан бар итеп, нигъмәтләп вә тәрбияләп торган мәгъбуд билхак булган Раббыбыз Аллага күңел түрләребездән чыккан хәмд сәналарыбыз булса иде, рәхмәт өчен җибәрелмеш ахыргы пәйгамбәребезгә Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә салават салават шәрифләребез ирешеп торса иде, аның әһле бәйтенә, аның сәхабәләренә ридвануллаһи галәйһим Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булса иде, Аллаһ Тәгаләнең китабы артыннан һәм пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең сөннәте сөннәте артыннан ияргән мөэмин-мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламнәре булса иде, гөселләнеп һәм тәһарәтләнеп олы булган җомга намазының фарызын үтим дип килгән кардәшләремә, Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Рәгъд сүрәсенең унберенче аятында болай дип әйтә, Әгъүзу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим, Инналлаһа ла югаййиру ма бикаумин хәтта югаййиру ма биәнфүсиһим. Аллаһ бер кавемгә биргән хәлне үзгәртмәс, хәтта ул кавем үз хәлен үзгәрткәнчә чаклы. Рамазан ае ул бик зур форсат иде, Рамазан ае ул мәдрәсә иде, һәм мин нәрсә өчен форсат, ул да булса үзебезне үзгәртү форсаты. Үзебезнең холыкларыбызны яхшырту форсаты. Кардәшләребез белән, туганнарыбыз белән өзелгән мөнәсәбәтләрне җепләрне ныгайту форсаты. Намазга басу фурсаты, гарәп әлифбәсен, гарәп телен уку фурсаты, укырга өйрәткән кешеләргә Коръәнне тагын да ятлау һәм күбрәк уку фурсаты. Бу ай башка айларның сылтанын юкка дип әйтелмәгән, чөнки бу айда Аллаһ Тәгалә зур бәрәкәт, нигъмәт качырып куйган, саваплар арту һәм башкасы. Бу ай үтеп китте. Һәм безгә яңадан 11 ай буе тилмереп, Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Бу Рамазан айларыбызны Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын. Әле тоту гына бит ул бер, уразаны тоттык, тырыштык. Ләкин тырышу һәм тоту ул бер. Икенче, ул бит дөрес ният белән булырга тиеш. Өченче, ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан кабул ителергә тиеш һәм безнең изге гамәлләребезнең дәфтәренә язылырга тиеш. Сәхабәләр, Пәйгамбәребез алейһиссәламнең сәхабәләре Рамазан ае үткәч, елап-елап намазларда ярты ел буе сораганнар, Аллаһ Тәгалә минем тоткан уразаларымны кабул ит дип сорап-сорап сорап елаганнар. Ә яңадан ярты ел миңа киләчәк Рамазанга яшәргә гомер бир дип сораганнар. Рамазан аенда мәшһүр булган аят, Я әйюһәлләзина аману кутиба алейкумус сиям кама кутиба аләлләзина мин кабликум ләгалләкум тәттакун дигән аятны ишеткәнегез бар. Бу аятта Аллаһ Тәгалә ураза турында әйтә. Сезнең алдан булган кавемнәргә кебек, ураза язылган кебек булган, фарыз итеп язылган кебек, сезгә дә бу ураза фарыз. Һәм моның максаты нәрсәдә? Ахырда әйтә, ләгалләкум тәттәкун. Шәп бәлки сез тәкъвалыкны арттырырсыз. Һәм инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән күбесебез ураза тотырга өйрәнде. Үзара ызгышмаска, талашмаска өйрәндек. Телебезне сүгенү, гайбәт сүзеннән тыя башладык. Хәлебездән килгәнчә кадәр садака бирдек, ифтарлар оештырдык, мохтаҗлар, ачлар, ятимнәр хәленә яхшырак, аларның хәлләрен яхшырак аңлый башладык. Мәчетләргә дә хәтта алма төшердек, урын булмыйча таравих намазларына йөрдек, 20 рәкәгать намазын басып тордык, кыенсынмадык, аякларыбыз авыртса да, фитра, зәкят, фидия садакаларны тапшырдык. Гаетләребезне бәйрәм иттек, бүләкләр бирдек, бер-беребезне котладык һәм шуның белән олы кунакны озаттык. Олы кунак китте. Һәм нәрсә үзеннән соң калдырды? Безнең күңелләребезгә нинди әсәр кылды, нинди дәресләр, гыйлемнәр бирде? Рамазаннан соң нишлибез? Коръән аятларында Бер хикәя китерелә. Ул да булса Миккәдә яшәүче акылсыз хатын кебек түгел микән соң без? Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Вә лә тәкүнү кәлләти тәкадәт газләһә мин бәгъди куә. Бөтен көчен куеп, бөтен көчен куеп, аятта башлана. Йоннан эрләгән яхшы җепләрне сүтеп, Эзгәләп ташлаган җүләр хатын кебек булмагыз, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Мәккәдә яшәгән шундый хатын, ул көн буе бәйләп торган яки җенен эрләгән, җенен җепләргә әйләндергән дә, шул җенне аннан соң шул җепләрне яңадан тезеп-тезеп тезеп йөнгә әйләндергән. Димәк, кеше үз эшен, үз биргән тырышлыкны берничек тә нитми, шулай бит? Изифов труд дип әйтәбез. Изифов труд. Ул да булса, юкка эшләнә торган эш. Җепне эрли дә, җепкә әйләндерә дә, җепне сүтә. Яки оекны бәйли-бәйли дә, бәйләгән оекны нәрсә эшлә, эшли сүтә. Һәм Аллаһ Тәгалә моның турында, бу хатын-кыз турында Мәккәдә яшәгән бер җүләр хатын турында хәтта аятта да әйткән. Сез шул карчыкка, шул җүләр булган әбигә ышамагыз, дип әйткән. Ничек итеп соң без Рамазан аеның дәрәҗәсен төшерә алабыз һәм ничек итеп без менә бу җенне, эрләгән җенне, бәйләгән әйберне юкка чыгара алабыз? Әгәр дә ки без Рамазан үткәннән соң Нәрсә эшлибез? Кире гөнаһларыбызга кайтабыз. Иң беренчесе, ул да булса гөнаһлы гамәлләргә кайту. Тыелган ризык ашау, хәмер эчү, тәмәке тарту, кирәкмәгән әйберләрне карау. Беләбез, социаль челтәр, челтәрләрдә хәзер инде телевизор караган кешеләр юк, кесәдә айфон, телефон, шунда бөтен кирәкмәгән әйберләр безнең инде күз алдыбызда. Шулай бит, шуларга бик зур игътибар бирү, аларны карау. Ярамаган җирләргә бару, тыелган мөнәсәбәтләргә керү, кайту, Рамазаннан аеннан соң тыелып торабыз. Менә минем сөяркәм бар иде, бу сөяркәгә Рамазан аенда йөремим, менә хәзер Рамазан беткәч, Аллага шөкер, очраша алабыз дип әйтә алабыз, шулай бит? Аллага шөкер, Рамазан ае бетте, әйдә әле, дустым, кардәшем, бераз ял итеп алыйк дип, бер кардәш икенче кардәшне кальян төтенен суларга чакыра. Андый әйберләрне күргәнегез бармы? Менә таравихтан чыгалар да җегетләр. 20 рәкәгать таравих намазын басып торалар да, мин ишеткәнем бар, брат, әйдә, пойдем кальян покурим, дип әйтәләр. Вот это пример той самой истории, о которой я сейчас упомянул на татарском языке. Аллах Субхану ва Тааля упоминает женщину, которая жила в Мекке, которая была сумасшедшей. Она в нескольких риваятах говорила, то она плела пряжу, то есть делала из пряжи нитки, из шерсти делала нить, и эту нить потом разрывала. В других риваятах говорится, что она из нити вязала какое-то изделие, например, носки или какую-то там другую вещь, и эту вещь что делала? Сразу же тут же распутывала и превращала обратно в нитки. То есть такое поведение у нормального человека быть не может. И вот Аллах Та'аля говорит, не будьте подобны той женщине, которая тападан азаляха мин кува, которая распустила веревки, нитки после того, как они были сплетены воедино. И вот на самом деле месяц Рамадан это такой очень показательный месяц, в котором мы с вами научились чему-то, научились с вами удерживать нас, наш язык, наши помыслы, наши другие органы тела от греха. И когда заканчивается месяц Рамадан, можно услышать такие вещи, как я сказал, давай, брат, сходим кальян покурим или что-то еще более серьезное. Бу беренче гөнаһларга, гөнаһлы гамәлләргә кайту. Икенче, ул да булса, мәчетләребез ятимләп бушап калды. Сөннәт булган, димәк, хөкем нинди? Таравих намазының хөкеме нинди? Ул сөннәт. Йөресәң савап бар, йөрмәсәң гөнаһы юк булган хөкемле таравих намазына шыгрым тулып кешеләр килде. Мәчетләребездә урын юк иде, шулай бит? Парковкага машина калдырырга урын юк иде, парковкаларга машиналарны бәрә-бәрә инде аптыратып бетердегез бер-берегезне, машиналар белән шулкадәр килә дигез, шулай бит? Әмма дә ләкин бу сөннәт сөннәт намаз иде. Таравих ул сөннәт намаз. Ә менә фарыз намазны бер-ике сафта юк, иртәнге намазны шулай ук биш кеше генә укый, шулаймы? Нинди мәчеткә барсак та. Бакара сүрәсенең 238 нче аятында Аллаһ Тәгалә болай дип әйтә, Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Хафизу аля салавати ва салатил вусто ва куму лиллаһи канитина. Намазларыгызны саклагыз, хусусан икенде намазны, уртагы намазны һәм Аллаһ Тәгаләдә, Аллаһ Тәгалә алдында баскан вакытта түбәнчелек белән басып торыгыз. Бакара сүрәсенең 43 нче аятында Аллаһ Тәгалә болай дип әйтә: "Ва акимус салата ва атуз закат варкау мәгар ракиин". Намазыгызны укыгыз һәм зәкятны бирегез, намазны укучылар белән җәмәгать белән намаз укыгыз дип әйтә. Варкау мәгар ракиин. Рукукларны кылыгыз шул кешеләр белән кайсылары рукук кыла. Иелегез шулар белән бергә кем иелә дип әйткән. Димәк, фарыз намазларына йөрегез дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәндә. Өченче, ул да булса, безнең шундый фикер килә алар башка, ураза Рамазан аенда гына. Рамазан аеннан тыш уразаны тотмасак та була. Бу шулай ук бик зур таралган, таралган, арабызда таралган әйбер. Фарызны үтәдек, Рамазан аенда ураза тоттык, әмма дә ләкин аннан соң ел дәверендә бер дә сөннәт булган уразаны тотып карарга теләгебез дә юк, ниятебез дә юк һәм тырышлык та күрсәтмибез. Ава, Шәүвәл аеның алты көне, шулай бит, менә хәзер без яшибез нинди айда, Рамазан ае беткәч, һиҗри яңа Шәүвәл ае керде, шулай бит? Пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтте, әйткән, кем дә кем Шәүвәл аеның алты көнен ураза тотса, бер ел ураза тоткан кебек ураза тотачак. Ураза тоткан кебек савапка ия, ия булыр дип әйткән. Менә карагыз әле, Аллаһ Тәгалә безгә нинди фурсат бирә. Яңадан Рамазан ае бетте, күңел төшергә мөмкин иде, шулай бит? Эх, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте бездән китте, 700 гә тапкыр арткан саваплар китте. Юк, менә Аллаһ Тәгалә тагын фурсат бирә. Аллаһ Тәгалә шундый юмарт, Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, юк, әгәр дә теләгең булса, менә 6 көн Шәүвәлдә генә тотып кара син. 30 көн дә түгел, 36 көн дә түгел, 6 көн генә тот, һәм мин сиңа бер ел тукталып тормыйча ураза бирәм дип әйткән, савапка, савапка ия булырсыз дип әйткән. Аннан бар нинди көннәр? Гарәфә көне бар, Гашура көне бар. 13-нче, 14-нче, 15-нче көн һәр ай саен дүшәмбе белән җәшәмбе тора торган тота торган ураза. Көн аралаш тота торган Давыд галәйһиссәламнең уразасы һәм башка. Һәрберебез үзебез нинди телибез, шундый уразаны сайлый алабыз һәм шул уразаларны тотырга Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп итсен. Әмин дип әйтегез инде шунда бер. Юмартлыкны югалту. Дүртенче, ул да булса, юмартлыкны югалту. Саранга әйләнү. Кырыс күңел белән мохтаҗларга карау. Бармы шундый әйбер Рамазаннан соң? Бар. Нишли башлыйбыз? Садаканы бирми башлыйбыз. Нишләптер инде, гомумән, безнең намаз укый торган җегетләр, сакал йөртә торган җегетләр, яулык кия торган кызлар садаканы бик сирәк бирә. Менә безнең мәчеттә утырабыз бит инде, Рамазан аенда да хәтта намаз укымаган, ураза тотмаган кешеләр садакасын күбрәк китерә. Нишләптер алар уйлыйлар, мин намазны укыйм да шул җиткән, миңа садака бирергә кирәк түгел микән дип уйлыйлар микән инде, аңлап бетмим мин шуны. Һәм без садакаларны һәрберебез бирдек, шулай бит? Ураза тоттык, тоттыкмы, юкмы? Фитыр садакасын бирдек, шулай бит? Фитыр садакасының күләме 150 сум бер кеше башыннан иде, шулай бит? Күп гаиләле бар, күп кеше булып яшәсә инде гаиләңдә 1000 сум биргәнсең, может 200 сум, 2000 сум биргәнсең, 5000 сум гаилә исеменнән биргәнсең. Бу садаканы бирергә кыен булдымы соң? Кесәң тишелеп киттеме? Нишләдең син? Нитеп калдыңмы? Теге мохтаҗланып калдыңмы бу садаканы биргәннән соң? Фитыр садакасын 1000 бирдең, 200, 2000 бирдең аенда. Кыен булдымы бу садака? Юк, булмады. Беребез дә фитыр садакасын биреп, беребез дә теге төмәнчелек дәрәҗәгә акча, акча, акчалык, акчасызлык хәленә эләкмәдек, шулай ук. Димәк, без ел дәверендә дә Айга бер тапкыр булса да мәчеткә фитра садакасы күләмендә садака бирергә тиешбез. Әгәр дә кем берәй берне өйрәндек икән, 1000 сум кесәбездән чыгарырга өйрәндек микән, бу бит инде самодисциплина дип атала, шулай бит? Самоорганизация дип атала. Әгәр дә син один раз в месяц тысячу рублей отдал, неужели в следующий месяц ты не сможешь тысячу рублей отдать? Поднапрягись, отдай немножко себя самодисциплину и увидишь, как твое имущество увеличится, потому что Аллаһ Тәгалә әйткән, күпме без бирәбез, шулкадәр Аллаһ Тәгалә безгә тагын кире китереп кайтара. Һәм бишенчесе, ахыргы ул да булса, Коръәнне бер елга онытып, тастымалга төреп, шкаф башына алып кую. Бармы шундый әйбер? Әбиләребез Коръәнне элек тастымалга төреп, иң зур әйбергә менә инде нинең шкафның башына алып куялар иде. Шулай бит? Нәрсә өчен? Сакланып торсын, тузан тәгәрмәсен дип һәм башка. Әмма дә ләкин без Рамазан аенда күбесебез хатым кылдык, таравих намазларына булса да, кем укый белгән, хатымны кылганнар укып, Коръәнне укыйбыз шулай бит. Әмма дә ләкин Рамазан ае беткәч, дөньяны, дөньяга бирелеп, Коръәнне калдырабыз бөтенебез. Ә Аллаһ пәйгамбәребез әйткән, Икраул Коръәнә фә иннәһу яти яумәл кыямәти шәфиган ли асхабихи. Аллаһ Тәгалә, пәйгамбәр, Аллаһ Тәгалә илчесе пәйгамбәребез әйткән, Коръәнне укыгыз, дөреслектә ул кыямәт көнендә килер сезгә шәфәгатьче булып. Кайбер вакытта ДТПга эләгәбез, ДТПга эләгәбез. Нишлибез сразу? Шәфәгатьче эзли башлыйбыз. Кем килер, миңа ярдәм итер, кем барып бу җегетнең битен ватыр шунда кая әйдәгез сез диге, шәфәгатьче сразу. Алло, адвокатская контора, тегесе-бусы. Без бу дөньяда шәфәгатьсез яши алабызмы? Бәләкәй чакта, мәктәптә яшәгән вакытта үзебез булмасак, олырак абыйларыбыз янына бара идек, әти-әниләрнең янына бара идек. Олыгайгач, безнең хәзер түрәләр, яниләр бар, дуслар бар. Һәрберебезнең ниндидер эше бар, кто решит вопрос, шулай бит? Шәфәгатьче. Әгәр дә ки сиңа кыямәт көнендә шәфәгатьче кирәк булмас дип уйлыйсыңмы? Кыямәт көнендә шәфәгатьче ул Коръән. Һәм күпме без үзебез белән менә бу шәфәгатьчене китерәбез, Коръәнне яттан белү, уку, шул кадәр Аллаһ Тәгалә безгә савабы бирер. Һәм инде ахырда пәйгамбәребезнең хәдисе, Иннәл әхаббел әгъмаль иләллаһи әдвамуһу вә ин каллә. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә дип, Аллаһ Тәгалә илчесе әйтә, Аллаһ Тәгалә алдында яраткан гамәлләр, аңа ошаган гамәлләр кыска, бәләкәй, кечкенә булса да, ләкин дәвамлы дип әйтә. Шуңа күрә изге гамәлләрне Рамазан аенда кылырга өйрәндек, шул изге гамәлләрне ел дәверендә дә дәвам итәргә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп итсен. Баракаллаһу ли ва лана фил Куранил газим ва нафа'ана бил аятил ва зикрил хаким. Астагфируллаһ ли ва лакум ва лисаирил җәмәгатил муслимин. Әл-хадирин әҗмәгыйн. Иннаһу һувал гафурур рахим ва җавадул карим. Ас-самиул алим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссәлату вәссәламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Әмма бәгъд, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Закончился священный благословенный месяц Рамадан, и я не вижу тех людей, которые у нас бывают только в Рамадан. Потому что люди Рамадана уже ушли. У нас появился такой термин, который называется люди Рамадана. Что делают люди Рамадана? Вы знаете, они появляются только в Рамадан, и потом исчезают и появляются только в следующий Рамадан. Мы между собой этих людей называем люди Рамадана. Хорошая это категория людей, да? Прекрасная категория людей, потому что они появляются в месяц Рамадан, отвлекаются от своих дел, ходят на ифтары, особенно ходят на ифтары. Иногда некоторые из них ходят на таравихи и потом пропадают на целый месяц. Это люди Рамадана. И вот я смотрю и пытаюсь увидеть тех людей, которые только в Рамадан ходят, и не вижу их. Потому что сегодня джумба уже вне Рамадана, и мы видим, что и на джумба людей не так много, да ведь, потому что Рамадан прошел. Аллах в Коране говорит, что Рамадан пришел для того, чтобы чтобы вы были богобоязненными. И в действительности месяц Рамадан мы проявляем максимум того, что мы можем сделать, потому что шайтана нет, потому что саваб увеличен и так далее. И мы делаем большую, да, как бы большой рывок такой, и уразу держим, и садака платим, фитр садака, кто-то там закят старается выплатить и так далее. Даже есть такие люди, особенно бабушки, особенно дедушки. Видно по этому бабушке, видно по этой дедушке, что нет у него ни сахара, нет у них там бизнеса какого-то крутого и так далее. Приходят, улым бу минем исемнән закят булсын дип, 1000 рублей, 5000 рублей дают. Это не закят, это просто их ният делать закят. И вы тоже можете пользоваться этим лайфхаком. Почему? Потому что не обязательно ждать. Когда у вас нисаб скопится, когда хауль пройдет полный год и так далее, всеми этими терминами владеющие люди закят не платят, меньше платят, а бабушки приносят и от души дают закят. И им, возможно, я верю, что закят засчитается, а тем, кто хауль считает, кто нисаб считает, может, еще не засчитается, потому что это вынужденно они делают. А бабушки это делают от души. Вот мы научились что делать? Садака давать, например, да? И вот сейчас у нас После того, как Рамазан прошел, я хочу отметить 5 пунктов, по которым мы начинаем что делать? Проседать. То есть, если мы в Рамадан идем на рост в определенных 5 позициях, то в этих же 5 позициях ровно мы начинаем что делать? В Рамазан с месяца от месяца что делать? Проседать. Мало того, что мы все похудели в месяц Рамадан, и после Рамадана начинаем наполнять, опять набирать вес, толстеть начинаем, да ведь? Так еще помимо этого, кроме физического, мы еще и духовно начинаем немножко деградировать. Первое, основное, это возвращение к тем грехам, которые мы оставили в месяц Рамадан. Временно оставили. Кто-то курить перестал, кто-то выпивать перестал, кто-то свою любовницу оставил на 1 месяц, потому что в Рамазан нельзя. Но как только закончился Рамазан, они что? Сразу потянулись своим греховным поступкам. Просмотр запрещенных фильмов, какие-то другие компании не очень хорошие и так далее. К сожалению, так происходит, что после Рамадана люди начинают таким образом тянуться. Хотим мы быть в этой категории людей, кто забыл об этом и возвращается к грехам? Нет. Почему? Потому что Аллах субхану ва тааля сравнивает тех людей, которые таким образом после Рамадана или после какого-то там умры, после совершения хаджа начинают возвращаться к греховным делам. Он сравнивает их, Аллах сравнивает их с женщиной, которая вяжет какую-то вещь, изделие, носки вяжет. А потом, как только это изделие завершилось, и она предстала перед нами в законченном виде, она начинает это что? Быстро, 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 что делать это изделие? Распутывать, обратно распускать нити. Аллах тогда говорит, не будьте такими женщинами сумасшедшими, которые что делают? Сначала плетут, а потом распускают. Следующее, второе, это не посещение мечети, не посещение мечети на фард намазы. Мы на таравих все собирались, это была сунна, это был желательный намаз. Если мы пришли на таравих намаз, нам записалась награда. Не пришли на таравих намаз, почитали его дома, нет греха на это. Но фард намаз, это тот намаз, который должен вот так вот собираться, должны залы, должны на обеденный, послеобеденный, на все намазы должны собираться. На утренний намаз приходишь, 5 человек только из города приходит, и имам. Что это такое? Это показатель чего? Показатель того, что мы отказываемся в вопросах коллективных молитв. Третье – это мысль о том, что вообще как бы убеждение о том, что уразу можно держать только в месяц Рамадана. Расхожее тоже убеждение, но на самом деле очень много разных поводов и событий, по которым можно держать пост дополнительно. Например, день Арафа, день Ашура, 13, 14, 15 число лунного месяца, середина месяца, когда полнолуние, например, да? Также понедельник, четверг, через день, как пост Давуда. И самый ближайший пост, который я вам рекомендую всем поддержать, это пост, 6-дневный пост месяца Шавваль. Пророк Мухаммад сам сказал, тот, кто продержит после обязательного поста 30 дней, 6 дней Шавваля еще дополнительно, тому Аллах напишет такую же награду, как будто он постился целый год. Следующий, четвертый, это потеря щедрости, становление жадными. Не заинтересованность положением тех нуждающихся, которые нас окружают. Вместе с Рамаданом очень многие люди приходили и говорят, чем помочь? У вас незрячие, машаллах. У нас незрячие не только в месяц Рамадан. У нас незрячие в течение года. Чем, кого накормить? Фонд Ярдам кормит каждый день 350 человек, вон там, вот на задней парковке, может в этом целый год участвовать. Пожалуйста, каждый день можете приходить. Своим имуществом, своим волонтерством, присутствием своим можете кормить людей. Не только в Рамадан нужно кормить людей. Ага. Ну ладно. Пятое. Кор'анны уныту. Забыть про Коран. То есть в месяц Рамадана мы активничали с изучением Корана, делали хатм, кто-то приходил, слушал Коран во время таравиха, кто-то самостоятельно прочитал его на русском, татарском языке. Отдельные люди из вас прочитали его на арабском языке, сделали хатм. Молодцы, Аллах тебя пусть примет ваши деяния. Но не нужно после того, как прошел Рамадан, забывать о значимости Корана. Ведь Коран будет заступником в судный день, иншаллах, для нас. И в завершение хочу сказать о том, что пророк сам сказал, самыми любимыми перед Аллахом дела являются, хоть и маленькие, но продолжительные. Поэтому пусть Всевышний Аллах дарует нам, каждому из нас, быть продолжительным в наших благих начинаниях. Чему-то хорошему научились, не надо от этого разучиваться. Чего-то хорошее начали делать, не надо прекращать это делать. И тогда, иншаллах, Аллах субхану ва тааля даст процветание нашей общине и лично каждому, иншаллах, рай. Аминь. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر وأقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر.